Хәерле кич, Алла. Хәерле кич. Алла, син кайсы милләттән, үзең белән таныштырсаң иде? Минем исемем Алла Җолаган. Минем гаилә килде монда 25 ел элек. Без монда торабыз. Беләбез татарча. Сез Әрмәнстанда яшәдек, шулаймы? Да. Алла, татарча өйрәнергә җиңел булдымы сиңа? Минем өчен юк. Татар теле сиңа тормышта кирәкме? Кемнәр белән аралашасың? Кирәк. Ничек кирәк булмаса. Без көн саен сөйләшәбез татарча. Татар кешеләр белән ничек белмәскә монда торып. Менә сезнең гаиләдә барсы да татарча беләме? Сез ничә кеше сезнең гаиләдә? 5 кеше. Хәзер бөтенесе дә беләләр татарча. Сезнең гаиләдә барысы да югары белем алганнар, шулаймы? Син үзең юрист? Юрист. Менә үз һөнәрең буенча сиңа татар теле бик кирәкме? Бик кирәк. Бик кирәк. Кешеләр киләләр, сораулар белән. Урысча белмиләр, әбиләр, бабайлар. Ничек белмәскә инде татар телен. Татар концертларына, театрларга йөрисезме, Алла? Йөрибез, Галиаска Камал театрга йөрибез. Алла, менә татар телен өйрәнүдән баш тарткан татар гаиләләре сиңа гаҗәпләндерү тудырмыймы синдә? Менә кайбер гаиләләр, безнең ата-аналар, татарлар үз балаларын татарчага өйрәтмиләр. Синең карашың бу турыда? Мин нәрсә әйтергә инде аның өчен? Ничек инде? Минем өчен ул дөрес түгел. Менә Дөрес сез түгел. Менә без әрмәннәр. Без беләбез безнең традицияләрне, телне беләбез. Бөтен әйберне дә беләбез. Ничек инде белмәскә инде? Татар белеп, Татарстанда яшәп белмәскә татар телен ул дөрес түгел. Без әрмән булып беләбез. Ничек инде татар булып белмәскә татар телен. Минем өчен бу дөрес түгел. дөрес түгел, шулаймы? Син, Алла, үзеңнең гаиләдә балалыңны татарча өйрәтәчәксеңме? Синең кызың бар бит инде. Кызым бар, белмим, үзе белсә, үзе укыса, хәзер мәктәптә дә бар татар теле. Син сайлаячаксың татар телен, шулай бит? Да. Алла, рәхмәт сиңа, минем тапшыруда катнашканың өчен. Рәхмәт сезгә.